Татарстанда дуңгызлар арасында Африка чумасы таралу сәбәпле терлекләрне читләштерәләр. Министрлар кабинетының тиешле карарын республика премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Зәй һәм Түбән-Кама районнары территориясенең бер өлешеннән терлекләр чыгарылмаячак. Узган ел ахырында президент Рөстәм Миңнеханов указы белән анда карантин игълан ителгән иде. Сүз Зәй районындагы регион һәм Карамалка ау хуҗалыгы ширкәтләре куллана торган җирләр турында бара. Яңа карар Зәй районының Кабанбастырык, Перцовка, Яңа Пальчикова, Дүрт Мунча, Биш Субашы, Түбән Биш, Югары Шәпке һәм Нератовка авылларында. Карамалка бистәсенә, шулай ук Түбән-Кама районының Югары Уртама авылына да кагыла. Малларның иминлеген тәэмин итү, кытыру авыруыннан башка вируслы ширләрдән саклануның актуаль проблемалары Министрлар кабинетының ветеринария идарәсе һәм Россельхознадзорның Татарстандагы бүлеге берләштерелгән коллегия утырышында да тикшерелде. Дәүләт ветеринария күзәтчелегенең бүлек җитәкчесе Идрис Гатин Татарстан радиосының иртәнге манзара туры эфир тапшыруында шуларга тукталды. Без дә аңа кайбер мөһим сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Идрис Мөдәрисович. Коллегия утырышында куелган бурычларга тукталып үтсәгез иде. Март айларында, апрель айларында битендә бөтен авыл җирлегендә торганнар, шәһәр янында торган кешеләр, һәрберсе дә үз йортлары белән торганнар кышкырт алалар. Шуңа күрә каян алу, нинди документлар белән, аны алган гына түгел, азык, нинди азык белән һәр вакытта исләреннән чыгармасыннар иде. Һәм бигрәк тә безнең бу моның причинасы дип сөйләгәндә кыш гриппының каян килде? Бу кыргый миграция вакытында җылы яктан кайткан кышлар тарата күпчелек. Аннары ашату, кан такып булырга тиеш түгел. Әгәр инде каз, үрдәк бер кашанда бергә тоту тиешле түгел. Бу бигрәк тә аерым тоту мәҗбүри. Африка чумасына бу безнең кыргый кабаннар арасында булды. Кыргый кабаннар. Алар бит инде безнең беренче генә бездә Татарстанда, конечно, безнең менә 2007 елдан бирле башланды инде ул безнең Россия тарафында, Россиянең өлкәләрендә, күп өлкәләрдә булды. Бездә ул беренче мәртәбә 20 елда кыргый кабаннар арасында. 2016 елда Нурлат муниципаль районында булган, Сасновка дигән авылда, бу личный подсобное хозяйство дибез инде, Максимова. Анда без 498 баш дуңгызны яндырырга туры килде. Анда да без белмәдек, каян килеп чыкты. Документсыз бер качанда дуңгыз баласы да алмаска, кышкыртты алырга тыйыла. Сыерларда лейкоз авыруын бетерү өчен нинди чаралар күрелә? Аны безнең яз-киш 2 мәртәбә инде план буенча тикшерү үткәрелә. Безнең менә 2020 елда 167 хуҗалык теркәлде, кайда безнең ограничение дип инде. Алар үткәреләр квартал сайын, 3 ай сайын. Моның иң беренче сәбәбе нәрсә? Лейкоз кеше авыру, кешегә йөрми диләр инде. Пока ул әдәбиятта, тарихта күрсәтелмәй. Шуңа карамастан һәрбер менә бигрәк тә сөт үй яннарында саталар бит инде. Менә безнең ярмаркалар була, яз вакытта да оештырылыр дибез инде, мартта башлана, көз көнне сентябрьдә башлана. Авыл хуҗалыгы бөтен нинди ниләре бар, продукцияләрендә. Шунда шул вакытта сөтне бу инде кайнатылмаган сөт алган вакытта беренче чиратта һәрбер кеше нинди хуҗалыктан, нинди районнан килүенә карамастан кайнатып эчәргә кирәк. Чөнки вирус лейкозы, сыерларның лейкоз авыруы ул сөт белән тарала. Иң беренче һәрбер хуҗалык тирәсе тотылган булырга тиеш ферма. Анда эт, мәче кирү катгы тыела. Аннары санитарный пропускник. Һәрбер эшли торган кеше, уланда электрикмы, слесарьмы, механизатормы, караучымы дип әйтгәндә, белгечләр, сыер ашатучы, сыер саучымы, оператормы, алар һәрберсе шушында санитарный пропускникта кергән вакытта үз киемнәрен калдырып, специальный душевой аркылы дибез инде үтеп эш киемнәрен киергә тиеш.
Аннан инде ветеринар таләпләренә килгәндә безнең кан алу, кан белән таралырга мөмкин. Һәрберсендә хәзер соңгы вакытта инде разовый, атна разовый дибез инде инәләр куллану. Аннан операциялар ясаган вакытта сыер бозаулыгы чүп белән таралырга мөмкин. Аннан соң селәгәй белән тарала, сидек белән һәм башка аның күбенде юллары. Менә шуңа күрә дезинфекция әйбәт итеп, тиешенчә, кирәгенчә үткәрелергә тиеш. Бу инде һәрбер ветеринар белгечләре, алар белгечләр белә, мал табиблары бу таләпләр үтәлә дип әйтәбез. Менә иртә әгәр лейкозны белергә тиешлебез 10 көннән башлап, яңа туган бозауларны 10 көннән башлап ПЦР тикшерү үткәрергә тиеш. Менә Республика ветеринар лабораториясендә үткәрергә була. Була инде безнең татарский межрегиональный дивизион төбәк-ара ветеринария лабораториясендә үткәрергә була. Йырткыч җәнлекләрдә, йорт хайваннарында була торган кытыру авыруларыннан нинди саклык чараларын күрергә киңәш итәсез? Кытыру авыру таралмасын өчен бигрәк тә беренче менә бу безнең авыл җирләрендә, шәһәрләрдә дә этләрмәчеләр, хуҗалары булмаган этләрмәчеләр белән көрәшү юлы дип сөйлим инде. Аннары аучыларга да бу инде минем мөрәҗәгатем шул файдаланып, чыгышымнан файдаланып, аучыларга да төлкеләр. Төп источник дибез инде причина теге таралу төлкеләр аркасында. Әгәр 20-нчы елны алсак, 37 кытыру очрагы булды Татарстанда. Шуның 9 очрагы этләр тараткан, 9-ын мәчеләр, 2-се эремегезетлек арасында булды. Алар чирләп 14 очрак төлкеләр арасында, 1 крут, 1 кирпе һәм калган очраклар инде безнең янытавитный этләр дибез. Әйе, этләрмәчеләр бу инде теге үткән елларда да бик катлаулы мәсьәлә. Бигрәк тә 20-нчы елда менә безгә бирделәр инде, күп кеше белә торгандыр, бүген көндә этмәдә мәчен атырга ярамый. Ату катгы тыела. Аларны біз приютка куярга тиеш, приютлар оештырырга тиеш, аларның хуҗаларын табырга тиеш. Әгәр инде кытыру авыру ярткәннәр икән, анда аларны да шулай без аны бернигә беркетеп, күзәтү астына, мал табиблары күзәтү астына куябыз. Малларны махсус шалу урыннарын булдыруда, үләт базларын тәртипкә китерүдә нәрсәләр эшләнеп җитмәгән әле? Хәзерге вакытта безнең аерым матдә буенча иде мал чалу үзеңә рөхсәт ителгән, әмма ләкин сатырга булса малны шалу урыннары безнең убойный пунктлар дибез инде. Алар хәләл суя торган урыннарда бар, хәләл убойный пунктларда бар инде. Үләт базына килгәндә 808 бүген көндә безнең менә 808 Сибир түләмәсе теркәлгән 808 үләт базы бар. 951 үләт базы калган инде монда авыру теге куркыныч авырулар күмелмәгән. Бүген көндә аларны кыскарту бара, киметү бара. Ничек? Аның беренче ысулы анда ыргытмау. Үлгән хайваннарны, суелган калдык биоотходларны ыргытмау. Тапшырабыз безнең Алабуга районында бар утилзавод. Биосария индустрия дип атала инде. Анда 20-дән артык районга бирелде спис автотранспорт. Аларның үзләре итеп тапшырыга. Шунда үләт базаны ыргытканчы итеп тапшыралар. Киләчәктә үләт базлары булдырмау өстендә эшлибез. Бу инде ветеринар баш идарәсе тарафыннан, министрлыгыбыз тарафыннан без инде аны күзәтчелек, Русия хуназы күзәтчелеге ягында инде без аны контроль итәбез. Мин уйлыйм, киметелер. Көне сәгате моны тиз генә эшли торган эш түгел. Шуңа күрә кайда да әгәр үлгән эт, үлгән мәче, мин инде кыргый хайваннар турында да алар һәрберсе дә ветеринар таләпләре буенча лаборатория аша үтәргә тиеш. Шуннан соң гына аны хәл итәбез инде без. Кая җибәрергә, ничек аны киләчәктә кая сакларга. Халыкны борчыган яки кызыксындырган сорауларны шишүдә ярдәм сорап сезгә ничек мөрәҗәгать итеп була? Безнең сайтта интернет приемный бар.
Ул инде ветеринарий баш идарәсенеке дә бар. Анда безнең телефоннар бар. Горячая линия дибез инде телефон безнең 5-70-20-08 бу безнең приемный телефоны. Минем безнең отделда инде ветеринария отделында безнең телефоннар 2-77-65-14, 2-77-65-63, 2-77-52-79. Минем үземнең бүлмәдә телефон 2-78-93-53. Аннан интернет приемныйга язып җибәрергә була. Сайтлар безнең ачык. Мин файдаланырым, үземнең чыгышымнан файдаланып әйтәсем килә. Сайттагы яңалыклар белән танышып барсыннар. Анда кирип, без инде булган, кайда барган, видео, фотофиксациялар белән нинди тикшерүләр үткәрәбез, гыйбрәт өчен дә кайлардан нинди чирләр чыккан, ул чирләрне ничек булдырмаска, алардан ничек хәл итәргә, ул чирләрне ничек хәл итәргә, бөтенесе турында да көн сайын диярлек безнең яңалыклар теркәлеп бара. Әңгәмәгез өчен рәхмәт.